базарында гыйлем проект турында сораштырылырга булдык. Һәм шулай ук без шушындый мемрайс приложение турында кешеләргә сөйләргә булдык. Гидай сүзе. Син аның тәрҗемәсен беләсеңме? Ә менә алар беләләр. Әлбәттә ишеткәнем бар. Бу проектны бик яратам мин. Әлбәттә ишеткән бар. Нәрсәдер ишеткән идем мин бар. Блокнотикта бар. Шулармы? Әйе. Гәҗитләре дә чыкмыймы? Әйе, аларның гәҗитләре дә, журналлары да чыга. Менә ишеткәнем генә бар, танышканым юк. Безнеңчә гыйлем проекты ул фәнне татарчага тәрҗемә итеп, балаларны, укучыларны фәндә кызыктыручы оешма. Проект татар фәнен, татарча терминнарны үстерүгә юнәлтелгән. Знание это сила. Белемсез кеше яши алмас дибез хәзерге дөньяда. Белемле булырга кирәк барсын. Гыйлем ул синең белемең һәм гыйлем төрле шаңнарга мөмкин. Гыйлем алу дигән бар. Гыйлем ул бөтен фәннәрнең җыйналмасы. Гыйлем алу ул җыйналманы кырлап кимерә. Әлбәттә кирәк, чөнки ул бик күп төрле кызык әйберләрне татарчага тәрҗемә итә. Һәм бу минем күңелемә бик хуш килә. Әлбәттә кирәк. Фән татар телендә үсәргә тиеш. Татар теле үсешаларга тиеш. Терминология. Ашбазның нәрсә дигәнне беләсеңме? Мин нәрсәне әйткәнем. Ашбаз. Дословный перевод ясыйсы килә. Дословный перевод повар пешерү. Гидайның бу татар сүзе, гидайның татарчасын беләсеңме? Гидай. Гидай? Гидай. Гидайның. Юк, хәтта башкасын да белмәйем. Тәрҗемәсе ягъни шакир дигәнне аңлатыр. Һәм менә шундый сиңа сорау бирәсем килә, чирчит дигән сүзнең татарчасын беләсеңме? Чирчит. Белмисең. Аның тәрҗемәсе фашист дигән юбалгы сүзенең син беләсеңме мәгънәсен? Юбалгы. Юбалгы сүзе аңлата ялгау җыйнаксыз һәм шакирчик килә. Чирчитның мәгънәсен беләсезме? Ишеткәнегез бармы бу сүзне? Чирчит. Юкмы? Менә ул аңлата фашист дигән. Әйе. Менә аңлата фашист дигәнне. Ләңкә дигән сүзнең тәрҗемәсен беләсеңме савытканы? Пристав күрсәтү сүзе. Бу сүз аңлата мешкә тагын белән торган кечкенә эшне.